Сәлем дуслар! Соңгы вакытта татар шоу-бизнесында бәби-бум һәм туйлар бумы популярлашканын сиздегезме? Сизсәгез белегез. Бүген без сезгә туйлар һәм бала табылар турында сөйләп тормыйча, йолдызларның башка яңалыкларын яктыртырбыз. Аннан тыш әле кайнар репортажда күрсәтербез. Сез әзерме дуслар? Әзер булсагыз киттек. Эфирда шоу-биз һәм без башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышта кайсы җырчы армияга барып кайтырга өлгергән? Кемгә кыйммәтле машина бүләк иткәннәр? Кем җиһазлар җитештерү бизнесын ташлап төзелеш сферасына күчкән? Буларның барысында сез бүгенге тапшырудан белерсез. Исмаил сәяхәткә чыккан. Җәяү, дөресрәге автостоп белән. Маҗаралар артыннан алар Самарага юл тотканнар. Андагы күп кенә кызыклы хәлләрдән соң алар Оренбургка, аннары Уфага киткәннәр. Тик барып кына җитә алмаганнар, чөнки Уфада саммит булган. Шул сәбәпле егетләр кире Казанга кайтырга мәҗбүр булганнар. Ә маҗараларга килгәндә алар ансын сер итеп калдырдылар. Эльмира Сөләйманованың тормышында быел 2 вакыйга билгеләп үтелә. Берсе аның ире Дмитрий белән кавышып никах укытканнарына 10 ел, һәм шулай ук машина йөртү таныклыгы алуга да 10 ел икән. Тик менә руль артына утырганым гына юк, дип авыр сулап куйды Эльмира. Аңа карамастан планнары аның зурдан. Август аенда утырып карарга исәбе икән. Эльмираның юлларында һәр чак яшел утның януын гына теләп, без шоу-биз тапшыруын дәвам итәбез. Балкып яныган йылдызларга карап, уяндылар дәүге хисләрем. Көзге җилләр алып килде миңа, чәчләреңнең таныш исләрен. Илшат Хамадиев армияга барып кайткан, ләкин хезмәт итәргә түгел, ә дусты Фәрит янына. Мәскәү Сабантуена чыгыш ясарга баргач, бер юлы дус егете янына армияга да кирип чыккан. Сүз уңайыннан фотога киеп төшкән хәрби форма сиңа килешә, Илшат. Ә бәлки син үзең дә армияга барып кайтырсың дигән сорауга ул бармыйм дип җавап кайтарды. Кем белә, бәлки аның инде военный билеты да бардыр. Yandır mini bәгъркәем мәхәббәт отларында. Яндырам дип яндырмыш я була күрмә ялганчы. Яндыр мине бәгъркәем, яндыр көлгә калганчы. Яндырам дип яндырмыш я була күрмә ялганчы. Яндыр мине бәгъркәем, яндыр көлгә калганчы. Işkınlarım şaşıp dura senin karış sihirli. Yandır mini dürlep yanım tünge uşak şekilli. Yandıram dip yandırmış ya bular kurme yalganşı. Yandır mini bәгъркәем, yandır külge kalganşı. Yandıram dip yandırmış ya bular kurme yalganşı. Yandır mini bәгъркәем, yandır külge kalganşı. Айрат Ильясовка 30 яшь. Шушы көннәрдә генә ул үзенең туган көнен билгеләп үтте. Кунаклар арасында 38 ир-ат һәм бер генә хатын-кыз алып баручы Гөлназ булган. Аннан тыш әле бүләге дә нинди бит. Ирләргә ирләрчә булсын дип, дуслары җыелып Айратка Audi R8 машинасын бүләк иткәннәр. Нишләтәсең инде? Байларга байларча. Ә сезнең дуслар туган көн турында тулырак беләсегез килсә, Instagramда Ильясов 30 хэштегын җыеп, фото һәм видеоларны карый аласыз.
Хания Фәрхи кызын кияүгә бирә. Төпчек кызлары Алсу меңләгән егет арасыннан Руслан исемлесен сайлаган. Ул Хания ханымның якташы, тәтешле егете. Яшьләрнең туйлары исә киләсе атнада була. Тору урыннары да инде билгеле Уфа шәһәре. Хәзергесе вакытта туйга әзерләнүләрнең кызган чагы. Без аларга комачауламыйча тапшырубызны дәвам итик. Су спорты төрләре буенча дөнья чемпионатының ачылышын карадыгызмы? Туган як җырның кем җырлаганын ишеттегезме? Белмәсәгез, белегез. Ул безнең Филис Каһиров. Үзе чыгышы турында әйтеп бетермәслек хисләр ташкыны дип комментарий бирә. Дуслары исә Instagram шилтәрендә горурланабыз дип язалар. Рафаэль Латыповның «Сөям сине» җырына төшерелгән клип ниһаять әзер. TMTV Production командасы аны Балдашта төшергән. Төп рольләрне Динә һәм Рафаэль абыйның баллары һәм оныклары уйнаган. Кызыксыну уяттымы? Алайса карыйбыз. Премьера. Seni күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөям сине сөйгәнем. Seni күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөям сине сөйгәнем. Минем төннәрем, ялгыз калсам сөйгәнем, синең якты йөзләреңне йолдызлардан өзләрем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөям сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөям сине сөйгәнем. Шын бакчага сөйгәнем, тыңла күңел серләрем, шын күңелдән әйтәм сиңа, сөям сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөям сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөям сине сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөям сине сөйгәнем. Сөям сине сөйгәнем. Ришат Фазлыахметов үзенең социаль шилтәрендә заказ буенча йорт һәм офислар өчен җиһазлар җитештерәбез. Һәр клиентка индивидуаль караш, илтеп йөрү бушлай дип язган иде.
Тик хәзер моның эше игъланнардан җилләр искән. Нидән икән бу? Бәлки Ришат башка бизнес ачырга булган. Әлеге сорауларга җавапны сез без әзерләгән кайнар репортаждан белерсез. Туктале, син достым дұрыс алмайсың. Әзірәк мына бұларны алып, чистартып, қазір растуын әрайып мә. Біздің ауылда өскен балалар ғұмыр бойы шул ішін ішләдік. Мөлшәмешін шығарған кіші мен қызыл балшықны жейіп қайтадырайым да енді бір неден су бойынан мөлшәмешін шығарадырайық. Бір былай салабыз. Алабыз кирпичні алабыз, үстіне салабыз. Әзірәк былай бұлғатабыз да. И қоябыз. Қоябыз дайын. Үйімізді үсін алып ташығыз. Менә шундай кызыл балшык җыеп, мишләр чыгарган Ришат Фазлиәхмәтов. Сәлам, Ришат! Алла, исәмсез, нишләбез сумында? Фильм TV-дамда иркен. Күргәндәгечә Ришат безнең хәзер инде йортлар сала, Ришат безнең төзелеш сферасына кереп киткән. Ришат, әле күптән түгел генә синең ВКонтакте социаль челтәреңдә җиһазлар белән төшкән фотосурәтләр бар иде. Игъланнар бар иде, җиһазлар сатабыз, җиһазлар төзибез дип. Ә хәзер алар юк. Нидән икән бу? Хәзер күп кеше Instagramда утыра. Әйе. Мен инде ул информацияны Instagramда гына калдырдым. Контактта инде күбрәк үземнең җырларны күбрәк кертергә тырышам инде үземнең булган теге выступлениеларны, кая выступать итәм, шундый рекламаларны. Менә сер булмаса, син җиһазлар белән дә шөгыльләндең. Хәзер инде син төзелеш сферасына киттең. Кайсысы акчаны күбрәк китерә? Әллә инде җыр синең җырлау кертәме акчаны? Төзелештә акча күп инде хәзер. Кем төзи, шул төзи инде. Димәк, җиһазлар бик акча күп китерми. Җиһазлар инде шул кафе кирип чыгып бер ашап чыгырлык кына инде. Ә җырлау? Җырлау инде анысы үземнеке. Концертлар куеп бирисең? Концертна куябыз. Концерт программасы күңелле була инде быел. Булай берсе яңа нидә, яңа форматтар дип әйтмәй инде. Тик тормаш не димме? Әйе, кара. Мин дә киемме? Шил, брат, шли. Син дә киер әйдә, син дә булышын әйтләм миңа. Бисаха мастер-класс күрсәтәм. Киебез, каскалар безнең башта. Перчаткаларны без кидек, һәм без әзер Ришат әйдә бирмәгән шпательна. Так. Үзен аласыңмы? Үзем алам. Син миңа әйтеп Мен сиңа кирпич күтәргә ярам, үзем күтәреп Әйе. берәм сиңа. Мин дә Менә шунда сал. Әйе. Кергенә. тихо. Кергенә. О, брат. Пилмән турага шикелле тура, я? Бусы сыпырып ал. Ай, Ришат. Шулай. Алина кирпиче. Матур саласыз син малай. Эшкә аласыңмы? Алсам Син буласың. начальник буларак инде мин эшкә алырга тиешсең. Алла ярса. Бик матур саласың. Инде без Ришат Фазлиәхмәтов белән бер диварны салып бетердек. Хәзер инде Ришат бераз ял итеп тә алыйк, сорауларга күчик. Гомумән, ничек синең хәлләрең? Хәлләр Аллаһа шөкер. Яшәвтә хәл китми әле. Бәби үсә? Бәбе үсә, Аллаһа шөкер инде менә хәзер 5 августта 4 ай була. Хатыныңның хәлләре ничек? Хатында хәлләре бик әйбәт. Аллаһа шөкер, әле менә инде Чалда булып кайттык. Хәзер инде Казанга кайттык. Ял итәргә бармадыгыз инде бу елны. Быел бармадык әле инде бала кичкенә булгач әле соңрак барырбыз. Кем дип исем куштыгыз? Исемне уйладык та без инде исемне беренче исем Галиәскәр дип кушмакчыйк. Әйе. Икенчесен инде Минтимер дип кушмакчыйк. Өченче Искәндәр инде. Өченче исемгә нокта куеп тукталып Искәндәр дип куштык малайыбызга. Алайса без инде Искәндәр Ришатовичка кайнар сәламнәр юллыйбыз. Улым сәлам диген. Улым сәлам. Хатыным барыгызга сәлам. Ришат, син үзеңнең концерт сезоныңны башлап җибәрәм дидең. Беренче тапкыр, беренче сольнигың Казанда. Тулырак сөйләп кит әле шушы сольнигың турында, концерт турында. Концерт безнең быел концертның форматы икенче төрлерәк була. Әзрәк быел күбрәк монда сюрприз була быел. Ул сюрприз инде соңрак тамашачылар белер. Инде сюрприз икәнен инде сезгә кирәк булыр, сез TMTV-дә алла бирсә, Татар радиосында кирәк булыр. Андан инде концерт турында концертка килгәндә, концерт быел исемен әйтимезме программаны кирәкме? Әлбәттә, әйтин Ришат. Турист дип уйларга булдык, атарга булдык быелгы программаны. Чөнки
ул инде сәфәрче, татарча тәрҗемә ителә. Без инде күбрәк чит илгә йөрергә яратабыз без инде. Россия кешесе ул чит илдән кайтып та кергәне юк. Ришат безнең мәдәният һәм сәнгать университетын бетергән. Мәдәният һәм сәнгать университетын бетереп инде без инде концертны быел инде теге үзем актер эстрада. Шуңа күрә быел инде концертны да театральлаштырып куярга булдык инде. Чыгып җырладың, киреп киттең, чыгып җырладың да киреп киттең, ул теге ничек дип әйтергә Гади. гадыйрак инде. Быел инде әзрәк алып баручы җегет белән дә инде без инде берлектә ничектер аралашып, нитеп эшләргә булдык инде. Ришатның инде безнең тәҗрибәсе бар, ул безнең театраль солянкаларда катнашып, уйнап җырлап йөрде. Ришат, алып баручы егет белән бергә булабыз дидең, алып баручың кемсең? Алып баручыга килгәндә, алып баручы минем дусларым берсе, ул инде Рафил Галимуллин. Ришат, концертыңда синнән тыш тагын кайсы йолдызлар, кайсы җырчыларыбыз чыгыш ясаячак шулар турында да әйтеп китсәң? Йолдызларга килгәндә, йолдызлар әле уйламады, араларына хәтле килеп җитмәдек әле. Римма Ибрагимовны чакырга дип торам инде анда берсе быел. Инде күптән көтелеп алган вакыйга бу минем өчен. Казанда беренче тәүге концертымны кую. Казандагы тәүге концертыңны кайсы айларга безгә көтергә? Казанда инде 12 октябрь филармония концертлар залында. Инде көне дә билгеле, дуслар, исегездә калдырыгыз, 12 октябрь филармония концертлар залында Ришат Фазлиәхмәтовның тәүге концерты булачак. Көтеп калабыз. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Бак чәчәк аткан шымыр, шау чәчәктә аты сирин. Ак шымырта аты сирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Ак шымырта аты сирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Киткән кошлары да сагынып, туган якка кайткан чактан, ярысы күңелем канатлана, тартыла ул кайтыр якка. Кайтам әле туган ягым, синдә калган яшь чакларым. Инде әйтеп узганыбызча, Ришат безнең 3 җирдә эшли. Беренчесе аның җырлау булса, сәхнә эшейме. Икенчесе аның җиһазлар җитештерү. Инде өченче эше Ришатның шушы объектлар салу. Ришат, җырлауга да кирип алыйк тагын бераз. Тәүге альбомың чыгарга тора икән. Алла берсә, менә инде көзгә таба альбомны җитешеп бетерәбез. Тамашачыга инде исемнәрен бик уйлап бетердек. Син кирәк дип атарбыз инде альбомның исемен. Син кирәк дигән альбом. Ришат, Икенче альбом чыга инде Алла берсә. икенче альбомы чыгар Ришат Фазлиәхмәтовның. Яңа җырлар яздырдыгызмы яңа сезонга? Яңа сезонга инде 12 ләп җыр яздырдык. Инде җәйтик кенә ятмадык, Сабантуйларда да эшләдек. Инде Уразада тоттык. Җырлар да яздырдык. Барсын да эшләдек. Гаиләне дә, баласын да карадык. Клип төшердегезме? Гомумән безнең бит җырчылар алар җәй көне клип төшерергә яраталар. Син, Ришат, ничегрәк бу өлкәдә? Клипны төшерергә җыенабыз. TMC Production белән бергә берлектә инде Барс Media компаниясе белән. Кайсы җырга, сер булмаса? Җыр буенча әле менә претендент 3 җыр бар. Шул 3 җырның берсен сайлыйбыз. Кайсы җырлар инде ул, бәлки безнең тамашачылар сиңа булышырлар сайларга, идәле әйтеп кара әле. Беренчесе бер аңларсың әле, икенчесе яхшы булыр барысы да, өченчесе инде йөрәкнең түрләрендә. Йөрәгемнең түрләрендә дип аталайын. Объектлар дисең, бу объектларга син ничек килеп электең? Син бит җырчы, син үзең төзелеш сферасында хәзер эшләп бирәсең. Ничегрәк булды бу хәл? Бу төзелешне инде алып бара безнең 6 ай.
төзелеш компаниясы һәм дә инде бу объектны инде без Алла бирсә сентябрьдә сдавай итәргә, быел 2015 елның сентябрендә сдавай итәргә планлаштырабыз. Менә инде беренче этаж безнең монда зал, кухня, икенче этажында инде 2 зур спальня. Йокы бүлмәсе? А? Йокы бүлмәсе? Йокы бүлмәсе. Монда инде бу монда бер гаилә керә торган була инде бу. Таунхаус бит инде. Ришат, үзең дә шушы таунхаустан йорт алып җибәрергә җыенмыйсыңмы? Шуңа тырышып йөрим инде, Алла бирсә булып чыкса, мин үзем дә алам әле. Алла бирсә инде о Алтайга инде Биектау, бу инде Биектау безнең. Биектаудан инде беренчек тырышлык кертеп инде алырга кирәк инде, Алла бирсә. Әйе, монда җыракна түгел, балалар бакчасы да бар, мәктәп тә бар. Синең Искәндәреңә бик яхшы булыр. Мәктәп инде, мәктәп как раз теге объект салынып та бетә. Сентябрьдә инде балаларны мәктәпкә дә бирәбез, Алла бирсә. Алла бирсә дигән. Алла бирсә. Менә шундый уңган булган Ришат Фазлиәхмәтов белән бүген без таунхаусларны салып карадык. Ришат, булып чыктымы? Барып чыктымы безнең эшләребез? Юкка эшләнмәдеме? Без бит булдыра торган кеше, булдырдык. Сиңа рәхмәт ялсын. Үзеңә рәхмәт, Ришат. Шулай итеп, миңа теге кирпечләр күтәреп булышып торган өчен рәхмәт ялсын сиңа. Тагын чакырыйбыз, шабашлыклар кирәк булса, без әле без коттеджларда салабыз. Бу таунхаус кына түгел, әле коттеджларда түсеп сатырбыз, Алла бирсә, бергә син белән. кем белә, бәлки үзебезгә коттедж да салып җибәрербез. Сезнең белән шоубыз тапшыру иде һәм мин Алина Хисматуллина. Сау булыгыз. Бүгенгә шулар. Ә сез, дуслар, безнең ВКонтакте официаль төркемебезгә кушылырга һәм Инстаграмдагы аккаунтыбызга язылырга онытмагыз. Шоу-бизнесның беренче яңалыклары бары тик бездә генә. Ә мин Ләйсән Гимаева җәйнең соңгы аен файдалы итеп уздырыгыз дигән теләктә калып, сезнең белән сау булашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.